Семейный дуэт Радик и Равиля Шарыбзяновы. Сау болыңыз, біздің ауылдар. Берем, блин, с праздником всех! Сау болыңыз. Bayram bilan. Eyman. Бәхетле бит һәркем аңлыйдыр үзенечә, хөрмәтле итү кирәк минемчә. Мин сине эзләдем бик озак, кавышу юллары бик ерак. Без бергә бәхетле сафа яз күкебез, мәхәббәт иләрдә йөрибез. Мин сиңа рәхмәтле матур, язмышка язылган ул шигырем. Без бергә бәхетле сафа яз күкебез, мәхәббәт иләрдә йөрибез. Мин сиңа рәхмәтле матур, язмышка язылган ул шигырем. Сине бик эзләгән, башканы күрмәгән, барысын аңлыймын күзеңнән. Кавышу шатлыгы килде бит безгә дә, шул бәхетне телим кемгә дә. Без бергә бәхетле сафа яз күгебез, мәхәббәт илендә йөрибез. Мин сиңа рәхмәтле матурым, язмышка язылган үҗерем. Вам все слышно? Точно? Рахмат. Үз барым, үз ярым, сөйәр итеп жаным, син булганда тагы ни кирәк? Дөньялар түгәрәк, бәхеткә күз йөрәк, минем өчен һәр чак син кирәк. Без бергә бәхетле сафа яз күгебез, мәхәббәт илендә йөрибез. Мин сиңа Рәхмәтле матурым, язмышка язылган ул шигырем. Без бергә бәхетле сафа яз күгебез, мәхәббәт илендә йөрибез. Мин сиңа Рәхмәтле матурым, язмышка язылган ул шигырем. Без бергә бәхетле сафа яз күгебез, мәхәббәт илендә йөрибез. Мин сиңа Рәхмәтле матурым, язмышка язылган ул шигырем. Мин сиңа Рәхмәтле матурым, язмышка язылган ул шигырем. Язмышка язылган ул шигырем. Биг Рахмет, спасибо большое, всех с праздником! Следующая песня называется «Смородина». Угощайтесь, кушайте. Киттик! Оп. Где ваши ручки? Молодцы! Йөрәкне телгәлеп, күңелне эзгәлеп, яфракларын коеп кара-карлыган, ди татлы иреннәрен, гомерлек иттең алдырган. Арлыгандай күзем, хыяларды йөзем, ике бергә җидешем. Исеңә исердек, саф кисләр кишердек, иреннәрең минем җимәшем. Арлыгандай күзем, хыяларды йөзем, ике бергә җидешем.
Дмитров, вы где? Молодцы. Яфракларым көйі, әйтерсің еш көйі, әйтерінде біздің қара қарлыған. Жиылмеші қалған, сиңа деп сақланған, тәлгешлері кебек салынған. Қарлығандар көрсем, қияларда езем, екеу бірге жейбек жемешін. Исіме исердік, саф кездер кешердік, иренлерің менім жемешін. Қарлығандар көрсем, қияларда езем, екеу бірге жейбек жемешін. Исіме исердік, саф кездер кешердік, иренлерің менім жемешін. Барлығандар көпе, алар үміт ите, жемішлерін екеу бірге үзгенмен. Қаласымаларға, саф кезлерге бара, үйреткейім білмейм түзіріне. Барлығандар көрсем, қияларда езем, екеу бірге жейдік жемешін. Исіне исерді, саф кезлер кешердік, иренлерің менің жемешін. Барлығандар көрсем, қияларда езем, екеу бірге жейдік жемешін. Исіне исерді, саф кезлер кешердік, иренлерің менің жемешін. Исіне исерді, саф кезлер кешердік, иренлерің менің жемешін. Иренлерің менің жемешін. Пойдем. Пойдем направо. Налево. Как говорит Фердос Тимаев, вперед! Барлығандар көрсем, қияларда езем, екеу бірге жейдік жемешін. Исіне исерді, саф кездер кешердік, иренлерің менің жемешін. Барлығандар көрсем, қияларда езем, екеу бірге жейдік жемешін. Исіне исерді, саф кездер кешердік, иренлерің менің жемешін. Исіне исерді, саф кездер кешердік, иренлерің менің жемешін. Иренлерің менің жемешін. Спасибо! С праздником! Сабантуй – это праздник труда, это счастье и радости праздник. Ты не станешь грустить никогда. Для души и для сердца наш праздник. А теперь давайте, люди, шуткой, смехом, как всегда, продолжать наш праздник будем. Праздник хлеба и труда. И вновь на сцене театр танца «Казан кишләре». Цыганский танец.
işleri bir tiyatro dostlar. Alkışlar. Sandıgoş kay sayırı yay tirekte, мұңларында сала yürekке, мұңлы келер тыңдым дейсең, ойна достым, мұңлы келер кола yürekte. Сәхнә түрендә Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фарил Дүлмиев